В рамках курса «Читаем на татарском» продолжаем знакомить вас с классикой на татарском языке. Этот текст вместе с нами можете читать на сайте azatlyk.org/eyda. Пишен базары Яһүд яңа кисек баш. Микитин әфәнденең Казанда циркы бар. Бу циркта бер егет эшләй. Бер көнне Пишен базарына бардым. Монда бик күп халык җыелган иде. Мәскәү урамын карыйм, урам буйлап кисек баш тәгәри. Аның куллары да, аяклары да, гәүдәсе дә юк. Ап-ак сакалы бар, йөзендә нур балкый. Кешеләр аннан нәрсә булды дип сорый. Баш аларга хикәясен сөйли. Мин, ди ул, хаҗга 99 тапкыр бардым, хатыным, балам бар иде. Аларны дию тартып алды, мине коега салды. Мөселманнар башны бик кызгандылар, алар киңәштеләр һәм диюгә Кара Әхмәт атлы кешене җибәрергә уйладылар. Кара Әхмәт трамвайга утырды һәм дию янына китте. Баш трамвайга сыймады, аның артыннан тәгәрәде. Килеп җиттеләр булар дию патшалыгына. Кара Әхмәт бау алды, аның бер башын кисек башның теленә бәйләде, икенче башын тотты һәм кабанга чумды. Бер көн төште батыр, 2 көн, 3 көн төште. Шулай 10 көннән аяклары җиргә тиде. Кара Әхмәт күзен ачты да зур сарай күрде. Сарайда бер бик гүзәл хатын елый-елый намаз укый иде. Бу кисек башның хатыны. Икенче бүлмәгә керде Кара Әхмәт. Монда 500 мөселман утыра. Батырга коткар дию һәр көнне 5 кешене суя диләр. Өченче бүлмәгә керде Кара Әхмәт. Монда дию ята иде. Ул зур башлы, бик ямьсез мыеклы, бармаклары кеше гәүдәсе кебек. Әмма Кара Әхмәт курыкмады. Тур дип аңа төрткәләде. Ниһаять дию уянды. Син ник рөхсәтсез кирдең, курыкмыйсың, уялмыйсың дип ул батырга кычкырды. Шулай бер ай көрәште батыр дию белән. Бер көн шәһәр караңгыланды, кояш качты. Кешеләр дөнья бетә дип курыктылар. Шунда күрделәр, трамвай килә. Трамвайга дию бәйләнгән, йөзе канга баткан. Трамвайдан кисек башның хатыны һәм улы чыкты. Башны янә егет кыяфәтенә кайтардылар. Кара Әхмәткә барсы да рәхмәт әйтте. Ул кеше бүген дә яши ди. Бер сәүдәгәр булып эшли ди. Интересно, правда? Сейчас предлагаем вам проверить, насколько хорошо вы поняли текст, и повторим основную лексику. Небольшой тест по содержанию и ключевым фразам у нас на сайте azatlyk.org/eyda. Также подписывайтесь на наши соцсети, мы есть ВКонтакте, в Телеграме и в Инстаграме. Скоро больше встретимся на следующей неделе. Сау булас!